Кайчандыр әлеге йортларда ут янган, хуш исле ризык исе килгән, шатлыклы бала тавышы ишетелгәндер. Кызганычка каршы авылларда хуҗасыз калган йортлар саны арта. Кушнаренко районы Якуб авылы да әлеге проблемадан читтә калмаган. Тарихи мәгълүматлар буенча 1735 елда нигез салынган Якуб авылында 24 йорт исәпләнгән. Казан ханлыгы җимерелгәннән соң күчеп киләләр дә. Соңыннан инде Мещерякское войско төзелә. Шунда алар служилый мещеряклар булып, служилыйлар булып керәләр дә. Шул җирләрне алып Якуб дигән кеше монда килеп утыра. Соңыннан бу авыл зурая. Ул авылдан чыгып китә. Менә без хәзер тапкан ике авыл, бездән чыгып киткән ике авылны таптык. Ул Бүздәк районы Кыска Кулбаш белән Сирәк кайын дип атала. Бәхеткә каршы авылның җаны турында кайгыртучылар бар. Сүз бер туган Миргалиевлар турында бара. Милләттәшләребез 20 елга якын төрле яклардан туган җиренә кайтып, Якуб халкына бәйрәм оештыра. Корбан чалып, якташларын мул табын артына чакыра, күчтән әшеләшә. Билгеле сәбәпләр буенча халыкны күпләп җыярга ярамаса да, бер туганнар изге нияткә быел да тугры калган. Совет власти елларында авыл мәчетсез кала. Якубта көтүп алынган азан тавышы бары тик 2015 елда яңгырый. Миргалиевлар биредә әти-әнисенә багышлап Мидхәт һәм Ләйлә мәчетен төзи. Имам-хатиб вазифасын Рәфис Миргалиев башкара. Хәзрәт сөйләвенчә, мәчет буш тормый, килүчеләр бар, ләкин күңелне кырып торган урыннарда юк түгел. Намазга баса 5 вакыт намаз үтәүчеләр бөтенләй юк дигән хәлдә хатын-кызлар әлбәттә бастылар, хатын-кызлар бар. Безнең нәсел килеп чыкты. Күкмарага терәлеп тора Каенсар дигән авыл. Ва шуннан заказание кылалар. Еллар узган саен бер туганнар ешрак очрашырга тырыша. Казан, Уфа, Дүртөйле шәһәрләренә таралган Миргалиевларның туганлык җибе ныклы булуында хатын-кызлар да зур роль уйный. Балаларыбызга да шулай үрнәк булсын дип күрсәтеп торабыз инде. Һәрбер йолаларны, намазлар укып шулай. Көн саен атна-сайын очрашып булмый инде, заман түгел. Табу заманы. Эзләп табып яшитәргә. Вакыт булган саен тырышабыз. Казан кызы Диләрә Миргалиева Кушнаренко килене булып төшкәч, Башкортстан татарларының үзенчәлегенә игътибар итә. Мин бик тиз һәм якын иттем мондагы татарларны. Әллә тел аерымлыкларында бик сизмәдем. Кайбер яңа сүзләр өйрәндем инде. Бездә мәсәлән, мончасы бер кеше диләр, алар мендек диләр. Әлеге вакытта Якуб авылында 70-кә якын йортта һәр көн саен ут кабына. Миргалиевлар бу санның үсүенә зур өметләр баглап, туган җиренә кулдан килгәнчә ярдәм итүне дәвам итәргә ниятли. Башкортстанның Кушнаренко районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар.